TV. Сәлем, Рифат. Ниһаят, менә тыгыз гастроль графикларын булуына карамастан, вакыт табып син безгә дә килеп җиттең. Аллага шөкер, чакыруыгызга бик зур рәхмәт. Вакыт табабыз, сез чакырсагыз. Ничек хәлләрең? Хәлләр, әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер, бик әйбәт, бик яхшы. Казандагы концертларың ничек үтте? Аллага шөкер, гөрләп узып китте, 5 көнедә матур гына булды. Хәзер менә Себер, Алла бирсә көтә. Моннан соң апрель. Йөрибез, эшлибез. Аллага шөкер. Концертыңнан иң күңелле мизгел ул нинди мизгелне аерып әйтә аласың? Концертның күңелле мизгеле минем концерт беттәге программа белән корылмаган ул. Көндә төрле булырга мөмкин. Аның үзенең бер бәләкәй генә теге урыс әйтмешле костягы бар, әмма ләкин теге тамашачыдан да тора, мин күбрәк импровизация корылган ул. Аралашу, сөйләшү, тамашачы рәхәтләнеп, мине аңлап, мине яратып килгән тамашачы сөйләшеп минем белән аралашып утыра икән, шундардан да кызык мизгелләр булмый. Шул. Син белеп килгәнсеңдер бит инде сер булып калсын тапшыруында, димәк син барлык серләреңне дә бүген сөйләргә тиешсең, алдашмыйча, нитмичә. Нитмичә сөйләшергә ярар. Мин инде сер итеп кенә түгел, минем сирсез икәнне мине белгән тамашачылар барсы да белә, чөнки минем сер сакларлык урыным да юк хәтта. Кая сакларга тиеш минем сирне? Гомумән алдашканың бармы? Алдашырга еш туры киләме? Артист кешенчек алдашмасын инде. Сәхнә үзе алдау бит инде. Алдау. Алдау шаярып алырга була. Теге кызык өчен алырга була. Әмма ләкин алдашу теге ихластан чынлап менә ниндидер файда өчен, ниндидер бер белмим инде теге кешегә зыян китереп алдашу, ансыма туры алдашу түгел. Димәк син үзеңне гадел кеше дип әйтә аласың инде. Юк инде гадел кеше дип теге конкрет теге ул хәтлек теге булдыралганча, мин үземнең булдыралганча үземнең сүздә торырга тырышам. Нинди сиреңне сөйләргә килдең син бүген? Сер юк дип бит минем. Бәлки менә моныңча бәлки болачактан берәр нинди истәлекле вакыйга бардыр. Моңа кадәр беркем дә белмәгән. Балачактан беркем дә белмәгән. Мин концертта сөйләп тордым инде балачакта булган вакыйгаларны. Сер. Мин әзгә ялкаурак, онсы сермәнең юкмы? Ялкау нинди планда? Ялкау нинди планда дип менә йокы туйган чакларга яратам. Соңрак ятыла инде әлбәттә концерттан соң бер 3ләр, 4ләр сез йокыга кителми, аннан соң шул арбитка кадәр йокланыла. Менә шуны мин бик әйткән юк идем, асында әйткән бардыр инде. Белмим, миндә гомумән сер юк. Ничек сер нәрсә соң? Сер ул нәрсә, син нәрсәдер урладың да, шуны беркем әйтмисең, яшисең шул серме? Аны да беләләр, мин урласам, аны да беләләр. Мин үтә күренмәле дип саныйм үземне. Минем яшерен бер әйберем дә юк. Серем дә юк, яшеренгән әйберем дә юк, урлаган әйберем дә юк. Бүтән әйберем менә шушы экран каршында, телевизор каршында мине халык та белә, белгән кешеләр дә беләләр. Бәлки син беләсеңдер минем берәр серне. Ансысыңнан. Ярар. Синең коллективта ничә кеше? Без 10. Сине җитәкче дип атарга мөмкин бит? Юк, мин җитәкче түгел, минем төркемдә 2 абый бар, уртанчы абый төркемебезнең җитәкчесе. Син гомумән аңа буйсынасың инде. Без буйсынмыйбыз. Мин дә буйсынмыйм, алар да буйсынмый. Безнең төркем шулай корылган, минем монда 2 абый эшли һәм музыкантлар барсы бергә эшлибез. Мин аерым йөрим. Әзгә соңрак менә әле сезнең белән күрешәм, әле тегендә күрешәм, әле монда күрешәм. Менә безнең бүген концерт, шулай алар егетләр киттеләр, алар үзләре аппаратлар куя, әзерлиләр. Анда барыбер бер көтүдә хуҗа булырга тиеш. Менә шуның өчен анда хуҗа бар, Илгиз абый ул минем. Ул теге безнең белән бергәләшеп, киңәшләшеп, икәүләшеп бергә фикерлибез, бергәләшеп уйлыйбыз һәм бергәләшеп эшлибез. Төркемнең җитәкчесе дип мин аны атыйм. Алар музыкант түгел димәк. Алар Илгиз абый звукооператор дип атыйбыз инде без аны, теге тавыш режиссеры. Тавышта утыра, тагын Лавый бар, ансы музыкант инде аның, синтезаторда да, рульдә дә, автобусында йөртәләр. Бергә эшлибез. Сез 3 абый, 3 туган бергәләп. 3 туган, 3 брат.
Ә син төркемдәге егет кызларга карата таләпчән була аласыңмы? Обязательно. Димәк, син җитәкче? Ну, шулайдыр инде бәлки, мин үземне алай тегеп, мин җитәкче дип алай санамыйм да, уйламыйм да. Мин генә түгел инде, барыбыз да һәркем менә төркемдә бит эшләгән кеше, биюче, җырчы, гитарист, баянист, музыкант, һәрберсе үзенең вазыйфасы бар, үз эше бар. Мин телим һәр вакытта бөтенләй бер идеал булсын, четко булсын, һәрбер урында булсын, вакытында килергә тиешләр, вакытында аппарат куелырга тиеш, елмая сурында елмаярга тиеш, көлә сурында көләргә, сикерә сурында сикерергә тиеш. Бөтенләй бер четко идеальный булганда. Әз генә шунда бер билеки генә мин теләмәгәнчәрәк әйбер булса, һәм тамашачы улай берне сизеп ала икән, ниндидер урыс әйтмешли бер косяк. Мин инде әз генә җитәкче булып алам бер 15 минутка. Шул гына. Усал була аласың инде, димәк. Була алам. Һәм синнән куркалар. Курку кирәкмидер, ул куркырга ярамый да, кешедән куркырга тиеш түгел инде, Аллаһ Тәгаләдән куркырга кирәк. Хөрмәт тите бардыр, бергә эшләгәч бер-беребезне аңлыйбыз. Мин бит алар кешене тиге әйтәм икән, ник алай әйтмәдең? Давай булай ит, менә шулай түгел, менә шулай эшләде. Мин бит аны ачуланасы килеп, аның белән талашасы килгәннән түгел, безнең концерт гомумән матур булсын өчен, ритм төшмәсен өчен, тамашачыга акчасын түләп килгәч, матур концерт карап китсеннәр өчен, сәхнәдә барсы да янып, киеп торсын өчен генә тырышып әйтелгән сүзләр булырга мөмкин. Рифат, син быел 6-нчы сезон концертларыңны бирәсең. Менә бар яклап та шарланып бетеп, теге идеальный концерт бирәм дип әйтә аласыңмы үзең? Юк. Хаталарыңны табасың? Бар, хаталар бар, нишләп булмасын. Камиллекнең шиге юк диләр. Әле гомер буе эшләгән, гомер буе укыган шәхесләребез бар безнең, эстраданы күп еллар тоткан, 30-40 ел эшләп торучы артистларыбыз бар. Алар да үз эшләрендә эшләп торалар. Мен 5 ел эшләп, 5-6 ел эшләп, менә мин идеальный артист инде. Мәңге алай булмаячак. Менә былтыргы концертны быел карыйм да, менә шунда нигә шулай дип әйттем икән инде, нигә булай дип әйттем, нигә менә шулай сөйләдем, нигә менә бу җырны җырладым, нигә бусын җырламадым. Былтыргысы менә киләсе елга караячакмын, нигә шуларны уйлаячакмын. Елдан ел барыбер үзебездә эшлибез, тырышабыз, омтылабыз, яхшылыкка, матурлыкка, мәгънәлеккә, әз генә фикергә, зәвыклырак булсын дигән булып, сәхнәсендә бизәргә тырышабыз бит инде кулдан килгәнчә. Утларын да куясы килә, барсын да куясы килә, кешедән дә каласы килми. Кулдан килгәнчә тырышабыз. Әле эшләргә. Сиңа үзеңнең иҗатыңда нәрсә ошамый, нәрсә белән син канәгать түгел? Нәрсә белән канәгать түгел? Мин гомумән кайбер концертлардан теге чыгам, кай вакытта арылган була. Энергия булмый. Аны теләсәң, теләмәсәң дә булмаган энергияны бирә алмыйсың. Тамашачы бездән көтә, миннән көтә инде килгәч, Рифатның сикереп биегәнен, кытырганын, көлгәнен, шаярганын, кай вакытта менә сога сыгылган лимоннан бит инде шәйне лимонлап, тәмлеттереп лимонлап чәсе килә, лимон ул, аның тәме юк, согы юк. Менә шулай ишеп утырган шикелле була кай вакытта. Шуннан соң үземне мин ашый башлыйм инде. Я алда көн, я күбрәк рөлдә йөрелгән була, я каядыр барылган була. Менә концерт аралары, километражлары ярак булганда, теге татардан да сүз бар инде, үлеп бетеп булда барасың да, шуннан соң хәлсезләнеп, концерт кылганда үземне үзем ашыйм инде менә. Энергия ишне куярга кирәк. Анда сикерсәң, сикермәсәң дә сине бар күзләр сүнгән, менә шулай гына килеп чыгам. Менә шундый вакытта мин бер вакытта үземнән канәгать түгел инде. Но тырышабыз инде. Хәзер акыллырак эшли башладык, андыйрак вакытларга берәр көн ял алабыз. Теге ял итеп, ял белән эшли башладык. Узган елларны аена 28-шәр, 20-30-шар концертлар аена исәнлектә бетә, сәламәтлегендә бетә. Урыс әйтмешли, количество була, качество булмый. Хәзер инде акыллырак эшләргә тырыша башладык. Ял итеп. Рифат, миңа син иҗатыңда иң кызыксындырганы ул синең ачык төстәге костюмнарың. Алар берәр нәрсә белән бәйлеме, син аларны үзең шулай, үз теләгең белән шулай итеп тектерәсең аларны. Әллә син стилистлар шулай әйтәме? Юк, стилистлар түгел инде. Без үзебез синең күңел халәтеңне чагылдырамы? Бик дөрес. Менә мин хәтта җавап бирергә дә урын калдырмадың син монарга. Мин тормышны һәр вакытта, дөньяны һәр вакытта дип теге аңлый башлаганнан бирле, дөньяны гел матур итеп күрәсе килә. Дөньяда бит менә теге Салават күпере төсе бар. Матур төсләр бит барсы да. Дөньядагы булган төсләр матур төсләр. Шушындый матурлыкка күмелеп, матур булып,
Қызылы да болсын, сарысы да болсын, келген тамашашыға теге гел теге бір түрлі генә түгел, серый гына булмый, кара гына булмый. Менә хәтта мен килеп чыккач, сап-сары костюмда килеп чыгам микән халык, уже шуны карап елмаеп җибәргән микән. Карай тагы нәрсә килеп чыкты инде. Кызылдан гына булырга мөмкин. Шәмәкә булырга мөмкин. Или зәңгәрле, кызыллы, яшелле дә булырга мөмкин. Шул әйберләрдә күзендә билеп тор. Кемдер әйтергә мөмкин, клоун инде бу дип. Бу дисен, минем күңел халәтем миңа шулай яшый рәхәт. Кайчандыр син Орынбурдан Казанга күченеп килгәнсең, ниндидер планнар коргансың, ниндидер уй ниятләрең булган бит инде. Бүгенге көндә алар акландымы? Акландымы дип мен инде мондый сорауга җавап биргәнем бар. Бер 70 яшьтә менә интервью алып утырсак, мен әйтер инде, әйе, минем алдыма куйган максатларыма ирештем. Менә яшисен яшадым инде, ашасын ашадым диярим. Әлбәттә миңа 30 гына тулды. Минем планнар әз генә зуррак, башка төрлерәк тә. Теге мин көткән 10 баскычның беренче адымын атладым дип уйлыйм. Син монда килгәндә җырчы булам дип килгән, юморист булам дип килгән, гомумән башка өлкәдән профессия. Мин үземне кем икәнемне белмичә дә килдем хәтта. Авылдан чыгып киткәндә инде әлбәттә Казанга укырга җырчы булырга. Авылда миннән дә яхшы җырлаучы юк дип саныйлар авыл халкы. Но Казанга килеп, чын җырчыларны күргәннән соң үзеңә бәяне бирү тоже зур әйбер инде ул, аңлап. Нары Салават абый да укганда, Салават абый киңәшләре белән, давай сәхнә осталары, сәхнәдә сүз осталары әз. Әйдә шуның белән дә син үз юнәлешеңне ала әле дип, чөнки без мунча ташлары карап тәрбияләнгән, сүзгә кесәгә керә торган түгел, ниндидер барыбер бер теге шаяруга күбрәк борырга яратабыз, шаярга яратабыз, көләргә яратабыз. Менә шул юнәлешләр белән китеп бардык. Аннары әзме күпме барыбер тамада булып бирдем мин 6 ел. Шул вакытларда барыбер җырлар да кирәк инде. Үзебезнең җырларны да яздыра башладык. Салават абыйның җырларын җырлыйдыр, Каләнең җырларын. Шуннан китә-китә кемдер җырлаганда молодец яратабыз дия башлады. Аннан инде чынчынлап җырлар яздыра башладык, җырлар алып. Менә шуннан китә-китә инде хәзер җырлыйбыз да, шаярабыз да, сикерәбез дә. Теге Аллаһ Тәгалә биргәнен кулдан килгәнчә эшләргә тырышабыз. Кайсы юнәлеш сиңа якынрак? Кайсы менә син күңелеңне, җаныңны, тәнеңне биреп эшлисең? Барсында миңа сөйләүдә, мин сөйләшмим, мин бит үземне җырчы дип санап белмим. Мин үземне юморист дип тә санамыйм. Мин шушы үземнең булган, менә булдыра алган чагына эшлим. Миңа алар барсы да якын. Мин бик сөйләшергә дә яратам, аралашырга яратам, мин көләргә яратам, кызык табарга яратам, һәрбер әйбердән. Җырларга да яратам мин, үземчә рәхәтләнеп җырларга. Мин машинада йөргәндә дә кычкырып җырлап берим, любой артистның җырын җырларга. Үземнекелән җырлаган юк инде, үземнекеннән теге җырлап бери туясың. Миңа алар барсы да якын. Кытырып бейеп тә китәргә магу. Орынбурдан монда күченеп килү авыр булдымы синең өчен? Авыр булдымы дип, ул вакытта бәлки шулай булгандыр. Инде теге авыл баласы бер тапкырда зур шәһәргә дә килгән юк, каланы бөтенләй күргән бала түгел. Без инде Оренбург өлкәсенең бер авылында, бездән 60-70 километр Бөгелмә шәһәре. Елына бер Бөгелмәгә барып киенеп кайтадыр, әтәниләр белән шул яңа елга инде. Сабантуйга барадыр, Сабантуй алдыннан. Шул Бөгелмәгә барсаң инде 3 ай сөйлидер иде, Бөгелмәдә булган кеше дип. Теге үзебезгә шундый горурлыгы. Авыл белән Казан арасы без монда килгәннән соң әз генә ниндидер, бәлки башындарак сагыну хисе булгандыр. Но Казанның җылылыгы, Казанның рухы, менә юк Тукай юкка гына язмаган, нурлы Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, җырлы Казан. Менә шушы бер үз дөньясына алып кирип китте мине. Авыл сабыйын, авыл нарасын. Һәм бүгенге көнгә кадәр шушы Казанда кайната, куанып бетә алмыйбыз, Аллага шөкер дип кенә торабыз. Рәхәтләнәм. Һәм авылны онытмыйм, авыл белән араны өзмибез, әтиәниләр авылда, кайтып китеп берибез, күрешеп торабыз. Но Казан минем өчен икенче үй инде ул. Беренчегә әйләнде хәтта. Син күченгәннән соң абыйларың да синең арттан күченеп килде. Мин күченгәннән соң мин әле укыган вакытта юк, абыйлар килмәде. Мин укып йөргән вакытта мин Илсә Бәдретдинов төркемендә эшләдем. Шунда эшләгәндә уртанчы абый шулай газель алып, аппаратуралар алып, Илсә Бәдретдинов төркеменә эшләргә килде. Мин үзем Салават абый төркемендә инде эшли башладым. Шунда бергә йөргәндә, бергә уйлар, планнар кырып, үзебезгә эшләргә кирәк, авылларга чыгарга кирәк, концертлар куярга кирәк дип эшләп карыйк әле, ятып калганчы атып калдылар. Шулай итеп карадык һәм Аллага шөкер, уңышлы булды, вакытында булды. Аллаһ Тәгаләнең амин дигән чагына туры килде күрәсең.
Әмма барбір ауыр булгандыр бит башлап җибәргән. Башлап җибәрү бөтен әйбердә дә авыр инде. Ул гаиләдә дә тормыш кырып җибәргәндә дә бит әле бер-береңне аңлый башлаганда да авыр, яңа эш башлаганда да авыр. Авырлыклары да булгандыр инде. Аны хәзер дә юк түгел. Теге зарланып утырмыйм. Безнең эштә генә түгел. Нинди эшне алсаң да бар плюсы, бар минусы дип саныйм. Әмма эстрада сине тормыш иптәшең белән дә таныштырды. Әйе, ансы да булды. Әйе, беренче елны концерт куеп йөри башлаганда Сәйдәш бию театрыннан Диләрә исемле кыз килгән иде. Илназ исемле егет белән бер пар бийләр иде. Шуны аралашып киттек. Көндә бергә концертлар көн сайын бергә ашыйбыз, бергә йөрибез. Мин әле өйләнергә баштыкка да уйга да килмәгән яшь егет, хыяллар белән очып торган. Менә шуннан уйлаштым да, мен әйтәм, миңа артык түзә торган кеше монардан да артык кеше булмас. Мине аңлый торган, минем күңелгә керә торган. Шуңа күрә 10 ай, 11 ай бергә очрашып бергәннән соң мин туган көн Диләрәгә тәкъдим ясадым. Ул инде ризалашты. Һәм шуннан никах укытып, туй уздырып, яши башладык. Инде менә 4 ел, инде 5 ел яшибез. Миңа түзәрлек дисең, димәк, синең хокукың шундый начар. Холкым начар дип, начардан да түгел. Мин әзгенә таләпчәнрәк дә бар миндә. Минем үземгә генә хас булган гаилә законнары да бар, ират буларак та. Мәсәлән, безгә шуны сөйләп китә. Мәсәлән, дип инде теге бәтчәйнәгән түгел мин. Но минем бөтен әйбер чётка булырга тиеш, бөтен әйбер. Һәрбер үз урында булырга тиеш. Менә костюмнарында мин бер-ике тапкыр әйткәнем, әле бу Диләрә белән без ирдә түгел, хатында түгел, кызда түгел, егеттә түгел. Кем минем костюмнарны утыклый, шулай җыя, менә һәрберсен по полочке әйбәт итеп матур итеп, яхшы итеп куйгыз теге. Монда булса тора, тегендә тегесен эзләп торыр. Ил шуны ярар аңладым дип, шулай бөтен әйберләрне бернинди бер замечание сатмыйчы, шулай эшләгән кыз. Мин үземә шаккаттым, мин анарга шаккаттым үземә түгел, ну, бүтән кызга әйтсәң, биергә килгән кызга, шулай кытый әле. Тотта үзен куй дәргә мөмкиннәр. Бу юк алай түгел, ярар дип ризалашып, ничектер аңлап, шуннан кирип калды инде. Таләпчәнрәк шундай әйберләр бар инде. Миндә идә дә шулай, бөтен әйбер һәрбер урында булырга тиеш. Чисталык, пөхтәлек. Ну, миндә генә түгел, бөтен иратта да, хатын-кызда да бар инде ул теге. Гадәти әйберләр. Мин бөтен әйбергә дә игътибар итә торганрак кеше шул, әзгенә. Диләрә әлеге вакытта декрет ялында. Декреттан соң чыккач ул синең белән Декреты бетте. Декреты бетте. Эшли торган вакыты булырга тиештә. Аның инде үзенең бик сәхнәгә дә чыгасы килә, башка эшкә дә керәсе килә. Әмма ләкин безнең мин малайны теге кемгәдер калдырып китәсе килми. Икебез дә дөнья куып шавып, менә без 20 көнгә чыгып китәбез бит инде гастрольдә. Бала кем беләндер кала. Ул бит тәрбия түгел. Анарга барыбер ата-анасы булмаса да ана-анасы бигрәк тә кирәк. Янисе белән күбрәк аны мин ул бала карауны безнең концерт куюга караганда да зур эш дип саныйм. Чөнки мин үзем 10-15 минут кайтып малай белән үтип килеп уйнап утырганнан соң да все менә әнисе белән все уйныйбыз. Шулай да булгалый. Бала карау ул үзенә күрә тагы да бер зур эш дип уйлыйм. Түземлек юкмы синдә әллә инде? Түземлек телне таба ул. Юк, табам мин уйныйм. Менә эшләп, нитеп кайтканнан соң, арып кайтканнан соң, бала белән битен бераз уйныйсың, аны бөтен аны әти кешеләр аңлыйлар инде. Яни кешеләр нинди вакытта да теге кайфы булса да, булмаса да, яни кеше инде барыбер баласы белән яшәдә. Ул аны теге акырса да, бакырса да барыбер, яни әтиләр инде генә башка төрлерәк бит инде алар. Теге электән юкка чыкмагандыр. Әти кеше охотник, ул табырга тиеш. Яни кеше гаилә учагын сакларга тиеш. Бала белән дә булырга тиешләрдер инде. Син балаңа карата усал була аласыңмы? Усал була аламы дип, усалында бит төрле ягы бар. Теге мәгънәсез усал, кирәк урында усал. Кирәк урында булса, әйе, исламга нәрсә ярый, нәрсә ярамый икән, ул белеп тора. Ул әгәр мен әйтәм икән, монда бармы, син моны алма, моны тимә, монда утырма. Анарга әнисе әйтсен, менә монда бас, монда киттек дип, ул минем күзгә нәрсә карап торырга мөмкин. Ака мин бу әйттермим, ул аны эшләми. Ул инде мин генә түгел, бөтен әтиләр дә шулайдыр. Бу яңалык түгел. Ял вакытында балаңа игътибарны тиешенчә бүләсең? Тиешенчә дә түгелдер инде. Ял вакытында 1-2 көн ял булса, мин аның бер 18 сәгатен йоклап уздырам. Аерым битләнеп.
Шунасың чыгабыз да инде гаиләмне алам да, я бер ресторанга барып утырабыз инде, узак кына шунда ашап, эчеп, ял итеп, я бер игровой теге балаларга бит урыннар бар. Шундый җирләргә барып утырабыз. Ислам инде Макдональдсны ярата, шунда барырга хыяллана. Ну без инде бик алып барырга тырышмыйбыз. Менә шундый әйберләр белән уза инде. Җәйкен инде шул һәр артистлар, һәр кем теге кая бара, без дә шунда барып бер 10 көнгә шул Төркиягә барып кайтабыз инде шул гаилә белән шул. Кулдан килгәнчә тырышабыз. Шундый игътибарлар инде. Кайтканда концерттан кайтканда инде дә бер булса берәр уенчык алып кайтырга тырышам инде. Ул безнең күбрәк музыка ягына сәләте нык бар. Бии дә, җырлый да, сикерә дә, кытыра да, теге ритм белән туры китереп әле менә заказ бирде, барабан кирәк, гитара кирәк, баян кирәк, микрофон кирәк. Барсы да булды инде. Хәзер менә ни сорый? Синтезатор сорый, синтезатор. Ансамбль ясыйм ди. Каян ясыйдыр ул ансамбльне? Димәк, хәзер тиздән ислам да гастрольләргә чыгып. Әйе, менә әйтим әле, кемнәргә музыкант кирәк, рәхим итегез. Инструментлары бар, барсы да бар, бөтенләй бар. Ә сезнең гаиләдә көндәшү бармы? Хатының сиңа ышанып, сине гастрольләргә чыгарып җибәрәм. Ышанып җибәрә, әйе. Ышанып җибәрә. Ниндидер икеләнүләр бармы? Ну, көнләшү бардыр ул сездә, юк, көнләшү булмаса бит инде, көнләшмәсә бит инде яратмый дигән сүз. Көнләшү бардыр. Ну, бер-беребезгә ышанабыз инде. Мин ышанам. Ул да миңа ышана. Ышанмаса, ул да чыгарып җибәрмәси, ышанмаса, мин дә аны калдырып китмәсем. Ышанмасаң инде алайса яшәргә дә түгелдер инде. Бер-береңә теге артык көнләшү шир, бөтенләй көнләшмәү тоже хиссез буласыңдыр инде. Рифат, синең белән солянка концертлар турында сөйләшәсе килә. Ничек сиңа андагы атмосфера, синең чын дусларың бармы менә эстрадада? Дошманнарың бармы? Кемнәр белән синең конфликтлар булганы булды? Дошманнар юктыр инде, дошман. Минем дошманнар юк. Мин үзем шулай саныйм. Дуслар бар, Аллага шөкер. Дус сүзе бик зур сүз инде ул, конечно, теге дус дип теге әйтеп була инде. Без барыбыз да дус, син дә дус, мин дә дус. Дуслар бит инде теге елына бер генә очрашып, 2 елга бер күрешеп, солянкада күрешкән дус кына алай дус түгел. Без иҗатташ дуслар. Барсы белән дә. Дуслар, минем бер дус, 2 генә дус бар, берсе Казанда, берсе авылда. Эстрададан түгел. Эстрада дуслар, барыбыз да дуслар, иҗатташ дуслар дим бит. Иҗатташ дуслар барыбыз. Артистлар арасында синең белән исәнләшмәгән, сиңа сәлам бирмәгән шундый кешеләр бармы эстрадада? Юк, алай белмим. Барсы белән дә исәнләшәм, барсы белән дә күрешәм, сөйләшәм, исәнләшәм. Кемне дә уйлап әйтә алмыйм. Юк, алай юк. Белмим. Димәк, барсы белән дә дустана мөнәсәбәт. Әйе, Аллага шөкер, дус, Аллага шөкер. Пока берсе белән дә алай теге син минем дошман, мин синең дошман, теге знать не знаю дип алай киткән юк. Аллага шөкер. Тагы мине кызыксындырган бер сорау, нишләп синең барлык клипларыңда да тормыш иптәшең? Моны бик төп рольдә тормыш иптәшең. Бик күп сорыйлар инде шуннан да, әйе. Хәзер әле тагын язганнар, клип төшерсәң тагын хатыныңны күрсәтерсеңдер инде. Әйе, Алла теләсә. Хатынга реклама ясыйбыз. Актерларга акча теләсез түгелме? Хатының бушка әйтмә. Хатыннан да матур кыз таба алганым юк. Шуңа күрә хатында катнаштырам. Хатынның шибәрлегенә үзем сокланам, тамашачылар да соклансын дим. Шулай ярамын инде әлбәттә. Менә шулай туры килә. Шулай килеп чыга. Шул. Нормаль инде аңлатма бар бит инде. Нинди аңлатма булырга мөмкин? Әйттем бит инде. Хатынга да реклама ясыйм, тиздән хатынның концертлары белән гастрольгә чыгабыз. Ул җырлыймы, яисә биюче генә? Юк, бии генә. Җырлый ул үзе, идә җырлый. Мен әйткән бар, әйдә бераз җыр яздырабыз дип эшлибез дип. Я, ти. Ялам. Минем каршыда җырларга ялам дигән була. Әшәсеннән яладыр. Рифат, син бүгенге көндә инде борчуларың бармы? Күңелең тынычмы синең? Юк. Тыныч түгел. Инде борчуың бар. Бөтен милләтпәрвәр кешеләрне күңелен тырнаган әзгенә проблемалар бар бит инде, менә бу тел мәсьәләсе, милләт мәсьәләсе. Мине дә ул урап узмый, мине дә читләп узмый, мине дә шул әйбер борчып тора. Ярар, без әле быел дип инде менә бер 10 ел шулай
татарча солянкалар да куербыз, татар жырларын да уздырабыз. Пока безнең менә шушы әлегә тамашачыбыз бар, менә шушы тамашачылар 40, 50, 60, 70 яшьлек тамашачыларыбыз бар. Киләчәктә менә шуннан да татар телен аңлап, татар мөхитен аңлап, татарның шәхесләрен аңлап, татарны аңлаган татар тамашачысы маңкырт булмаган, шын татар булып тәрбияләнгән татарлар концертта булыр микән? Һәм татар артистлары булыр микән? Тел булыр микән? Тел сакланыр микән? Рус төркем җыеп гастрольгә чыгыра туры килмәс микән дигән. Без инде алай эшләмәбез, Алла биргән булса, алай урыс төркеме ясап, русланып йөрмәбез. Менә шушындай бер телнең әз генә аксап баруы гына бер шей, шундай бер генә бар. Рус телендә син иркен сөйләшәсең? Юк. Минем фикерләү татарча, сөйләшү татарча, уйлау татарча, гаиләдә дә шушы әйберне өйрәтәм. Ул урысча фикерләп сөйләгән кеше, ул инде күренеп тора, сизелеп тора инде, ул аны әйтеп аңлатып күрсәтеп утырга түгел. Һәрбер артистның ниндидер харизмасы бар бит инде. Шулай туры килгән татар эстрадасына барлык юмористларның да, дип әйтик, бит төзелеше башкачарак. Кулаклар башкачарак менә. Кемнәрдер пластик операция ясатмыймы? Синнән дә сорыйсым килә. Пластик операция турында хыялланганың юкмы? Юк, Алла сакласын. Ул дин буенча да гына ярамый бит ул. Алла сакласын. Димәк, син үзеңне шулай яратасың, үзеңне шулай кабул Мин яратмыйм, Аллаһ Тәгалә мине шулай яраткан. Бу моны син комплекс дип санамыйсың. Нинди комплекс булырга мөмкин? Бик әйбәт. Аллаһ Тәгалә шулай яраткан, шулай кушкан. Ничек инде мин үземне үзгәртим? Ну, әлбәттә, матурланырга кирәк, чәчеңне тарырга кирәк, битеңне юарга кирәк, тырнакларыңны кисәргә кирәк, кырынырга кирәк. Ну, инде калган җирләрне да минем может борынга кере, кулак зурдыр, тагын нәрсә ябыктыр, мин белмим инде. Бу минем үз фикерем. Мин бу фикерне кешегә такмыйм. Менә мин шулай уйлыйм. Дин буенча да фотографияларда фотошоп ясаганда мине фотошоп юк бит. Ничек бар шулай? Димәк, син үзеңне шулай яратасың, үзеңне шулай. Әйе, кабул итәм, яратмыйм. Ничек Аллаһ Тәгалә яраткан, шулай кабул итәм. Үсмер чакта менә ниндидер комплекс булдымы соң? Үсмер чакта әйе, бала чакта ни булды? Минем мындай теге шаярыгына ниндидер бер мин укырга килгән елны артка чәч үстерү модада иде, егетләрдә. Артка чәч үстерү, булай торасың тора. Минем артка чәч, минем артка чәч булай кәҗәнә нәрсәсе дип атала инде. Булай торып китә. Артка чәчне үстерәс киләдер, ул булай җыйлардыр, әллә булай китәдер, кәкрәбәкрә буладыр. Менә шуны тик үстерәсем килеп 16 яшьтә хыялланып комплекс авто бирдем. Мин тегеләрнең чәчләре узын, минеке кыска дип шушы гына бер булды, бүтән андый комплекс булмады. Аллага шөкер дип уйлыйм әле. Ябыклыгың турында. Юк, бу синең шулай мәйтәм нәселдән киләме шулай? Нәселдән дип, теге нәселдә минем кебек ябыклар да юк, миннән артык зур тазалар да юк. Безнең теге гади, теге урташа гәүдәле кешеләр. Ничек тукланасың син? Бәлки син штаб прошим кагабыз. Диеталарың бардыр инде. Понедельник, среда, пятница. Юк, инде диета да юк, берәй-бер дә юк. Менә мин концертта шаярып әйтәм инде, мин искә төшсә генә ашыйм дип. Ул шуннан да шулай. Концертларга кирип шумгач, концертларны уйлыйсың, ничек булыр, нинди җырлар булыр, нинди клиплар төшертербез икән, җыр арасында нәрсә сөйләрмен икән дип, җәй шуның да үтеп китә шул борчу белән. Гел нервы да булып, мин бөтен әйберне ничектер артык уйларга да ярамый инде. Ул син уйлап кына, син борчылып кына барыбер артык үзеңнән сикерә алмыйсың. Аллаһ Тәгалә биргән лимит, минем ризык миңа, синең ризык сиңа. Теге күчәнеп кенә теләп кенә булмый. Ну, алай да ниндидер менә эштән ниндидер барыбер менә теге алдан борчыла башлау. Ул инде белмим, тәрбиядән микән инде ул, ниндидер менталитет микән инде, белмим. Шушыларга борчылып, минем үтеп нервыда булганга, ашасаң да, ашамасаң да шушы вес инде ул 56 кило. Артмый да килми. Ул менә Казанга килгәндә ничә кило идем? Менә шулай ук. 17 яшьтә дә шулай идем, менә 31 тула, 31-дә дә шулай ук. Әйтәләр, өйләнгәч китәсеңдер инде, бәлки кемдер китәдер. Китәр өчен бит хотя бы ашарга кирәк. Минем ашаганда юк. Көннә бер тапкыр.
Дөрес әйбер түгел әлбәттә. Теге Рифат шулай итә икән дип шулай күрмәгез дагы. Диләрәгә менә ашарга әзерләп куймый, первый, второй, кичке аш. Ул мине үзе сүгә ашарга пешерә дә, менә тагын кала инде, тагын ашамыйсың, мин тиз генә чал. Инде бит шуны. Ашау бит привычка. Ашамыйча яшәп була. Су эчеп кенә яшәп була, генә ашап яшәп була. Минем ашауга берәр эскитми. Минем кай вакытта концертка китәләр. Нәрсә алып килик, Рифат, бәҗә алып килик, бант алып килик, теген алып килик. Рәхмәт әйтүләренә, теге мул табыннар белән каршылар, рәхмәт. Мен берәр дә эскитми. Шундый. Ашау ягына миңа йогурт яки сөтле чәй булса, миңа җитә. Бер нәрсәсез. Беребез. Рифат, синдә интернет бәйлелек авыруы бармы? Моны теге хәзер замана шире бит инде бу. Инстаграмнар, фәләннәр, күбрәк Инстаграм бит инде алда хөкемсерә. Әйе, мин дә Инстаграмда утырам, теге юлда барганны, кайтканны, кая концерт уңышлы булганын, кая уңышсыз булганын, кая ничек булганын шунда төшереп куябыз. Рәхмәтләр әйтеп тамашачыларга язабыз. Һәм тамашачылар Инстаграмда алар комментарий язып рәхмәт әйтәләр. Ошаган җирен ошады диләр, ошамаган җирен ошамады диләр. Турыдан-тур аралашып торабыз. Утырабыз интернетта. Димәк, күп вакытыңны ала инде. Алмый, алай күп вакыт ала интернетка. Ул хәтта кирип шумаган инде мин теге. Минут сайын шуты бермим. Һәр комментарийны укыйсың инде. Укыйм, һәр комментарийны укыйм, директта язган һәрбер кешегә җавап бирәм. Тырышам. Менә мин кичә дә синең Instagram аккаунтыңны карап яттым. Әйтәм, нинди сораулар Рифат хәзерләргә дип карыйм, анда сиңа йолдызлык шире кагылган дип язучылар бар. Кай җирендә? Бер концерттан соң бер чыгышыңны куйгансың, сиңа язганнар, менә сен дә исәнләшмәгәнсең мөмкин беләндер. Шунда бер комментарий бар. Ни в коем случае булырга не может быть, чөнки мин бөтен комментарийларны үзем дә укып барам. Менә хәзер күрсәтсәң ышанырым. Хәзер тапшырдан соң табылды. Яхшы, хорошо. Димәк, син үзеңдә йолдызлык шире юк дип әйтәсең. Юк. Йолдызлык шире юк миндә. Бу бөтен артистлар шулай дип әйтә. Һәм ул йолдызлык шире була. Кемдәдер иртә була, кемдәдер була да бетә, кемдәдер гомер буе бара, кемдәдер бөтенләй булмый. Бәлки сен үзең генә сизмисеңдер. Сизәм мин, нишләп сизмәскә инде, мин бит инде дурак түгел. Миндә булды ул, булмады түгел. Мин йолдызлык шире белән башлаган елда түгел, икенче елны. Мин бу интервьюны биргән бар инде, сөйләгән бар инде. Бер 4-5 ай теге районнарны аласың да, концертлар бер көн сатылып беткән, икенче көн сатылып беткән, өченче көне, дүртенче көн сатылып беткән. О, тулзалар. О, монда миннән дә әйбәт артист юк икән, мин генә кирәк икән халыкка. Димәк, всё, мин шундый бер 4 ай булып алды, мин аны беләм. Ноябрьдән январьга хәтлекме, февральгә хәтлекме. Шуннан соң әниләр, безнең әни, ул 3 малай тәрбияләп үстергән, ул балаларын ничек тәрбияләргә, малайларны ничек тотарга икәнен бик яхшы белә. Авылга кайтып, әниләр белән сөйләшкәч, әни мине шалт итеп сразу җиргә төшереп, аңлатып куйды да, балам, каян чыкканыңны уйла, исеңә төшер, кем балалар икәнеңне, кем баласы икәнеңне уйла, аңла, кем икәнеңне белдә, үз урыныңны аңлап кына, шөкранә кылып кына, матур гына, тыныч кына үз эшеңне эшлә. Һәр кемдә үз эшен кулыннан килгәнчә тырышып кына башкарырга тиеш. Тагын йолдызлансаң, аны авылга өстерәлек алып кайттык диделәр дә, шуннан соң шалт бер-ике көн уйлап алдым да, чынында кем генә булсаң да гади булып калырга икән. Минем концертка килгән тамашачы минем йолдыз түгел икәнне бик яхшы белә. Мине йолдыз дип язырга мөмкин, мине белмәгән, мине аңламаган кеше, мине яратмаган дип, теге ярату не обязательно. Мине гомумән белмәгән, хотя бы концертта бер тапкырда булмаган кеше әйтергә может, Рифат йолдыз инде дип. Миндә андый шир юк икәнен тамашачылардан сорасагыз да шулай дип әйтәчәкләр. Популярлык аркасында нидер проблемаларны хәл итеп буламы? Популярлык аркасында проблема, мин андый берне үткәнем бар. Менә без генә бер якын танышым авырып киткәч, Рифат менә шунда больницага, әле просто алып кына барып килә алмассың микән дигән, безнең районнан килгән кешене мин РКБга больницага алып барып килгән идем. Теге сөйләш әле, кеше белән сөйләш әле дип әйтмәде ул миңа. Просто менә йөртеп кенә чыгым. Менә шунда килгәндә чиратта торганда врачлар әйтәләр: "О, Рифат, сәлам, нишләп торасың монда?" Әйтәм, менә шулай. "Түгел инде чират, әйдә, керәбез, әйдә, менә шулай." Әйтәм дә электронный бит чиратлар бит әйберләр. Менә шушындай әйберләрдә теге бәлки мөрәҗәгать итсәң, теге, танып митүләр шундай әйберләре булганы бар.
шунысы. Юлдагы хезмәткәрләр. Аларда анысы да булганы бар, юлда да таныганнары бар. Хәзер инде юлда күбрәк камерлар тора бит инде. Камерлар танымый, штрафлар килә. Гаишниклар таный, туктатсалар таныганнары таный, сөйләшәбез, исәнләшәбез. Нормально, Аллаһка шөкер. Рифат, менә соңгы сорагым сиңа бүгенгә. Соңгы димә инде. Бүгенгә соңгы сорагым. Куркытма. Иҗатта, гаиләдә нинди планнар белән янып яшисең? Иҗатта инде иҗат итәргә, эшләргә, тагын да яңа матур да, мәгънәле дә, кызык та, шаян да җырлар тудырырга, яңа теге аралашулар, яңа мәзәкләр чыгарырга, яңа костюм образлары табырга, клиплар төшертергә, әле киләчәктә яңа проектлар ачып, телевидениеларда эшләргә дигән уйлар, планнар бар. Без әле киләчәктә ала бирсә, Сер булып калсынга конкурент булырлык тапшыру түгелдер бит? Юк. Алай булмас. Конкуренция юк инде. Һәр тапшыруның үз тамашачысы була. Менә без җырлау икән алып барганда, безнең җырлау икән үзенең тапшыру тамашачысы бар иде. Сезнең үзегезнең тамашачыгыз бар. Һәркемнең үз тамашачысы табыла, була. Эшләргә генә кирәк. Исән-сау булырга, сәламәт булырга, хыялланырга, максат куярга, теге бәләкәй генә түгел, зур вышкага куярга да, шул вышкага барырга да. Гаиләдә инде. Миндә нинди сорауның иштәлеген аңлаган. Аңладым. Шуның өстендә эшлибез, тырышабыз. Алла бирсә, кем белгән. Кирәк инде, бәби булса дип телибез инде. Теге бөтен сезалар әле кыз алып кайтмыйсызмы, әле малай алып кайтмыйсызмы, кыз алып кайтырга инде, фәлән алып кайтырга. Ул без аны бүгеннән алып кайтыр идек. Ул Аллаһ Тәгаләнең җимеше, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы. Вакыты җитмеше бердә булмый. Насип булса, булырга булса, иншалла булыр. Рифат, сиңа иҗатыңда зур уңышлар. Күп балалы әти булырга язсын сиңа Алла бирсә. Тапшыруга килгәнең өчен зур рәхмәт. Тагы да яңадан яңа очрашулар көтсен безне. Үзегезгә бик зур рәхмәт, чакырганыгызга, булганыгызга, сезнең шушы матур тапшыруыгыз чәчәк атсын.